Донецк һәм Луганск халык республикаларынан эвакуацияләнгән кешеләр утырган поезд Казанга килде. Аларны волонтерлар, табиблар һәм безнең төшерү төркеме каршы алды. Донецк һәм Луганск халкын утырткан махсус поезд Казанга кичке 11ләр тирәсендә килеп җитте. Перронда кешеләрне волонтерлар, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм ашыгыч медицина ярдәме бригадасы каршы алды. Будут работать психологи, по линии, пожарных. Психологлар эшләячәк. Беренче көннәрдә безнең хезмәткәрләр янгын куркынычсызлыгы буенча даими кизү тора. Локомотивның килеп җитүе турында көтеп алынган сигнал. Бу поезд белән Казанга 502 кеше килде. Аларның күбесе өлкән яшьтәгеләр, хатын-кызлар, 100гә якын бала, бөтенләй бәләкәчләр дә бар. Гаиләләре белән кайтканнар, кайберләре 4 аяклы дусларын да калдыра алмаган. Оказывается, помощь как в Турции. Эшкә балалар бакчаларына, мәктәпләргә урнаштыруда да ярдәм күрсәтелә. Барысы да оештырыла. Килгән кешеләрнең сәламәтлегенә аерым игътибар бирелә. Табиблар тиешле ярдәмне күрсәтә, волонтерлар сумкаларын күтәреп барырга, автобусларга урнашырга ярдәм итә. Килүчеләрне башта вакытлыча урнаштыру пунктларына китерәләр. Алар арасында Санта, Васильевский, Ливадия һәм Жемчужина шифаханәләре бар. Эвакуацияләнүчеләрне кабул итәргә барысы да әзер. Алга таба да эшкә урнаштыруда да ярдәм күрсәтелә. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Диана Дасаева, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.